Ираты зашить майялынан. Муза, иркан. Чаваш челги бурчухне тынже путмейн. Кодаму мелис, истяму ки. И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез, сіз Татарстан 24 каналында туған тел тапшуын қарайсыз. Сізнің білән Гүлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшу Татарстанда яшәүче мордвалар, оларның территориаль бүлінішлері, милли мәдәни үзенчәлекләре һәм Казанның Шөрөккүл паркында узган тормыш агачы проекты хакында. Мордва сүзінің килеп чыгышы бұрынғы Иран тілінен, кеше Ират дигәнне аңлата. Ул рәсми рәвештә узган гасыр башындагына кулланылышка керә. Әлеге атаманы башта нигездә руслар куллана, соңрак исә гомуми кулланылышка кереп китә. Мордвалар ике субэтносқа бүленә, Эрзе һәм Мукшы. Икесе дә Урал телләре семьялыгының фин-угыр төркеменә карый. Эрзе теле 5 диалектны, Мукшы теле 3 диалектны үз эченә ала. Язулары рус графикасына нигезләнә. Россияның фин-угыр халыклары арасында мордвалар сан ягыннан иң күбе. Әлеге катлаулы һәм бай тарихлы халык бүгенге көнгә кадәр мәдәни үзенчәлекләрен саклап кала алган Көнчыгыш Европаның төп этносы. 2010 елдагы халык саны алу нәтиҗәләре буенча Россия Федерациясендә 744,237 мордва теркәлгән. Шулардан 333,112 Мордва Республикасында гомер кичерә. Татарстан Республикасында 19,156 мордва яши. Башлыча Лениногорск, Әлмәт, Бөгелмә, Тәтеш районнарында, Ярчаллы шәһәрендә. 2001 елда Татарстанда мордва милли мәдәни автономиясе теркәлә. Әлеге автономия мордва мәдәниятен, сәнгатен, телен саклау һәм үстерү буенча шактый күләмле эш башкара. Шушы көннәрдә Казанның Шөрөккүл паркында Идел буе халыкларына багышланган тормыш агачы мәдәни агарту проекты тәмамланды. Аны Казан мэриясе һәм Татарстан халыклары ассамблеясы оештырды. Әлеге чаралар Россия халыкларының мәдәни мирас елы кысаларында Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән гамәлгә ашырылды. Тормыш агачының соңгы чарасы мордва мәдәниятенә багышланды. Киләсе сюжетыбыз да шул хакта. Мәгълүм булганча, мордва халкы ике субэтносқа, Мукшы һәм Эрзә төркеменә бүленә. Аларның телләре, мәдәниятләре, милли костюмнары да төрле. Костюмнар турында Мордовияның Саранск шәһәреннән килгән кунакларыбыз сөйләде. Это традиционный эрзянский костюм. Это свадебный костюм. Сюда не хватает еще много-много бус. Вот на мне тоже свадебный костюм. Мы примерно одинаковые. Но я чуть победнее. Почему я победнее? Потому что у меня всего лишь полотенце, а здесь уже очень такой широкий плотный пояс, который домотканный тоже был, вышивали на станке. Это уже у богатых было. Вот. Обязательно девушка-эрзянка надевала, значит, пулай. Пулай от слова пулокс – это хвост, который оберегал. Состоял пулай из шерстяных ниток, изготавливался. И на момент свадьбы пулай дорабатывался. И обычно вот линии, сколько линий на пулае, во столько лет девушка и, значит, выходила замуж. И дальше уже потом на пулай линии не прибавлялись. До свадьбы линии всегда прибавлялись. Вот. Пулай служил оберегом женских детородных органов и оберегал от злых духов. Пулайга әле тагын кыңгыраулар да тегелгән. Атлап барган сайын алар шыңлап тавыш биргән. Шуның белән җин-пәриләрне куркыткан да. Юкка гына бу халык Мукшы һәм Эрзә кызларын башта ишетәсең, аннары гына күрәсең дип шаяртмый. Считалось, что колокольный бубенчиковый звон, он отгоняет вот эти вот все наговоры, всю нечисть отгоняет. Тогда уже не мог тяжелый глаз сглазить. И поэтому чем больше на девушке было колокольчиков, тем как бы она себя больше оберегала, обезопашивала. Вот. А вообще это
Вот, например, женская повязка, она после свадьбы уже не одевалась. Одевался просто уже платок, и костюм, конечно, она могла носить первый год нарядный костюм, а дальше уже костюм был чуть беднее, потому что нельзя было выглядеть уже как красивая молодая девушка, вот, чтобы она не привлекала глаза ни женатых парней. Вот, она уже одевалась чуть победнее. Ярый, хуш, Эрзя кызларының костюмнары белән таныштык. Ә мукшылар ничек киенгән соң? Макшанский костюм вообще это многослойный костюм. Здесь, конечно, на манекене мы представили в один слой костюм, но раньше макшане на праздник одевали в 7 слоев, бывало, костюм. Рубаха, еще одна рубаха, подюбошники тоже вышиты. И обязательно, чтобы каждый слой торчал, чтобы видно было, что вот многослойный. Сейчас уже, ну это вот получается более такой поздний костюм, хотя все равно старинный. Здесь уже хитрила девушка. Почему хитрила? Потому что она на одну рубаху пришивала очень много слоев. И тем самым не надо было уже одевать много рубах, и она как бы обманывала, что вот у нее многослойный костюм. Вот. Почему старались одеть побольше костюма? Потому что считалось, что девушка, которая попухлее, она, значит, здоровая, дородная будет. Считалось, если у девушки толстые ноги, значит, она крепко стоит на земле, и она и в поле где-то мужу поможет, и тяжелую работу может где-то и на дворе выполнит. Вот. Поэтому старались выбирать вот именно потолще. И вот многослойность из-за этого была в костюме. Мукшы һәм Эрзяларның костюмнарында төп айырмалык булып аларның төсе санала. Мукшылар шуар, төсле, купшы күлмәкләрне үз итсә, Эрзя кызлары күпкә тыйнаграк киенгән. В макшанском костюме нету рути. Вот если в эрзянском костюме шла в начале рубаха панар, и сверху одевался что-то по типу вот халата, да? Сейчас покажу. Это вот уже как халат одевается сверху, это рути. У макшан рути не было. Макшане либо просто несколько рубах одевали друг на друга, либо у них были вот рабочие рукава иногда праздничные рукава. Но вот здесь это не сильно праздничные рукава, здесь можно сказать, что это более такой будничный костюм. Вот. Но украшения вот здесь это праздничные. Бойровань крагоня одевали только на праздники, в будни ее, конечно, не носили. Эрзяне макшане отличаются еще и головным убором. У макшан головной убор наматывался очень плотной такой челмой. Получалось как исламская челма такая вот. Но тоже разные способы завязывания были. Ну вот. А у эрзян они просто либо платок сзади наматывали, либо был головной убор панго. Высокая, ну как кокошник может быть, если по-русски, да, но высокий такой один был кокошник. Вот, поэтому этим мы различались. Екатерина әңгәмәдән соң чыгыш ясарга сәхнәгә йөгерде. Аның ансамбльнең чыгышын сезнең игътибарга да тәкъдим итәбез. Рус әдәбияты классиклары айрым алганда Максим Горький еш кына әсәрләрендә мордва халкын искә ала. Аларның киң күңелле, кунакчыл һәм зирәк булуларына басым ясый. Барышны бергәләшеп башкарулары, хезмәттән курыкмаулары, җирне, табигатьне кадерләүләре турында яза. Мордваларның безнең көннәргә кадәр килеп җиткән борынгы гырыф гадәтләренең берсе ул чыбыктан һәм туздан үрү. Әлеге һөнәр гасырлар дәвамында камилләшкән. Бүгенге көндә мордваларның үрүче осталары бөтен дөньяга танылган. Алар чыбыктан тартма, кәрҗиннәр, хәтта зур йорт җиһазлары да үрәләр. Туздан төрле вак әйберләр, декор элементлары ясыйлар. Эрзялар һәм мукшылар гомер буе руслар һәм татарлар белән бергә тыгыз элемтәдә яшиләр. Мукшылар тышкы кыяфәтләре белән еш кына татарларны хәтерләтә. Тәбәнәк буйлы, түгәрәк йөзле, кара чәчле, кара күзле. Эрзялар күбрәк русларга охшаган. Озын буйлы, кыңгырт сары чәчле, зәңгәр яки яшел күзле.
Мукшы һәм эрси телләренең икесендә дә төрки телләрдән нигездә татар теленнән кергән сүзләр шактый. Шулай да мукшы телендә төрки сүзләр ешрак очрый. Бу ике телдә аермалыклар булуга да карамастан, алар нигездә бик нык охшаган. Мукшы һәм эрзилар бер-берләрен бик яхшы аңлый. Мордва милләтеннән булган, дөньяга танылган шәхесләр дә шактый. Мәсәлән, совет режиссеры, артист, язучы Василий Шукшин. Россиядә гражданнар сугышы чорында Кызыл армия командиры булган солдат Василий Чапаев та әтисе ягыннан Мордва милләтеннән. Танылган модель, актриса Наталья Водянованың да тамырлары эрзиларга барып тоташа. Атаклы җырчы Надежда Кадышева да Мордва милләтеннән. Бу урында тагын бик күпләрне атарга мөмкин. Мордваларда христиан динен тотуга карамастан, мәҗүсилек йолалары да бүгенге көнгә кадәр сакланып калган. Алар табигать кешеләренә табына. Әлеге кешеләрнең һәр кайсының үз атамасы бар. Су алихәсе, урман алихәсе, йорт алихәсе. Шунысы кызык, барысы да алиха, ягъни хатын-кыз. Милли мәдәни байлык белән беррәттән халыкның көнкүреше дә бар бит әле. Төрле төбәкләрдә гомер кичерүче мордвалар да тормыш агышы проектына килгән иделәр. Мы приехали с Черемшанского района. Я родом из деревни Мордовская Афонькина, где живут настоящие мордва. У нас народный ансамбль «Умарина». 60 лет нынче этому ансамблю. В 1962 году образовался этот ансамбль. В 2002 году присвоили звание народный. Ну, у нас коллектив в основном пожилые люди. Деревня уже стареет, людей молодых нету. Вот в преклонном возрасте ходят, поют бабульки. Первая солистка ансамбля, она живая, 80 лет было ей. Уже 60 лет в этом ансамбле поет Ольга Данилова. Наталья Ивановна авылындагы мәдәният йортында эшли. Шунда ук кабиләрдән җыйган көнкүреш кирәк-яракларын саклый. Сакламый ни? Алар бит тарихның үзе. Семя, гребень, этими холст ткали, это чесали. И вот эти. Так, вот это вот керсема лаз, разделочная доска старинная, тоже руками сделанная, ручную. Повонь парго. Повонь парго это значит шкатулка для пуговиц. Тут пуговицы держали. А это вот набедренник. Ручную все это сделано вручную. Этому набедреннику уже где-то 180 лет. Вот это чалгума, вот сюда, на шею. Вот у него как тут еще иголочка, здесь нету, вот иголочкой зацепляют сюда. Вот это медный, тоже старинный браслет, это натуральный все. Вот эти бусы тоже уже где-то 150-160 лет. Вот про бабу Плюшкину уже все вот это осталось. Все вот храню я вот это все. Бу борынгы кирәк-яракларга тарихның үзе яшеренгән сыман. Бу көннәргә килеп җитүе, аларны кадерләп саклаучы кешеләр булуы килешәсездер икеләтә куаныч. Мордвалар милли дини бәйрәмнәрне бик зурлап үткәрәләр. Аларның гырыф-гадәтләргә тугры халык булулары бәйрәмнәргә карата булган игътибарларыннан яхшы күренә. Роштова бәйрәменнән соң үткәрелә торган бәйрәмнәре Роштовань Кудо дип атала. Бу бәйрәмдә нигездә балалар катнаша. Алар җәнлекләр булып киенеп, өйдән өйгә кереп такмаклар әйтәләр. Йорт хуҗалары аларга күчтәнәчләр тапшыра. Май чабу бәйрәме айруча да зурлап үткәрелә. Ул февраль азагында кышны озату, язны каршы алу көне буларак бәйрәм ителә. Бәйрәмнең символы кыймак. Бу көнне халык махсус мәйданга җыела. Күп итеп кыймак пешерелә. Олар кыймакны яз символы кояшка охшаталар. Мордваларда шулай ук туган якка кышлар кайтуны бәйрәм итү йоласы да бар. Бу көнне хуҗабикәләр кышларга охшатып камыр ризыклары пешерә. Балалар тау башларына, йорт, сарай түбәләренә менеп яз килүе хакында төрле такмаклар әйтә, җырлар җырлый. Пасха шулай ук зурлап үткәрелә. Әлеге бәйрәмгә 49 көн дәвамында әзерләнәләр. Бу көнне кулишлар пешерәләр, йомырка буйлар. Кешеләр бер-берсенә күчтәнәчләр, бүләкләр тарата, йорттан йортка йөреп изге теләкләр телиләр.
Болтай Мордва халкының иң бұрынғы яраткан һәм төп милли бәйрәмнәреннән берсе. Мәҗүсилектән калган йыла. Бу көнне мордвалар бұрынғы бабаларын искә алалар. Урман хуҗасы аюны зурлыйлар. Ир-атлар үзара көч сынаша. Җиңүчене аю итеп киендерәләр. Аның тирәли җырлап әйләнәләр. 2000 елдан башлап Болтай Татарстанда да республика күләмендә үткәрелүче бәйрәмнәр исемлегенә кертелде. Ул ел сайын Лениногорский районының Мордва Кармалка авылында үтә. Мордва халкының милли йолалары бигрәк тә туйларда чагыла. Туйның иң төп кунагы кыз белән егетне кавыштырган яучы. Шуңа да яучы бик җентекләп сайлана. Ул үзенә карата алырдай, телгә оста, уен көлкеле, җыр телле хатын булырга тиеш. Яучы туйда тамада кебегрәк роль башкара. Мордва хатын кызлары кычкырып торган киемнәр кияләр. Бигрәк тә кызыл төсне яраталар. Кызыл төс шатлык һәм тормышны ярату төсе булып санала. Хәтта туйларда да кәләшләр еш кына чуар күлмәкләр кия. Бизәнү әйберләре дә күзгә ташланып тора. Мордва мәдәниятенә багышланган киләсе сюжетыбызда әлеге милли киемнәрне дә күрергә мөмкин. Бүгенге көндә теге яки бу халыкның мәдәниятен, тарихи байлыгын саклаучы ролен фольклор ансамбльләре үти. Безнең Казаныбызда да алар шактый. Яшь буын оештырганнары аеруча да сөендерә. На самом деле мы существуем уже достаточно давно, практически 7 лет. Мы выпускники, это вот мои выпускники детской школы искусств имени Балакирева, города Казани. На сегодняшний день мы состоим на базе Дома дружбы народов. Мы исполняем разный репертуар. Это в основном песни, собранные в фольклорно-этнографических экспедициях Республики Татарстан, Черемшанский район, Альметьевский район, Бавлинский район. Ну, соответственно, те песни, которые мы записали, воспроизводим, стараемся их исполнять так же, как исполняли бабушки наши. Ансамбльдәге егет-кызлар уен коралларында да уйный. Шәһәребездә үткәрелә торган төрле чараларда да катнаша. Мария үзе дә әле бик яшь булуына карамастан, күңелендә халык моңнарына, халык көйләренә зур мәхәббәт яши. Ул милли мирасның әһәмиятен аңлап, яшьләр арасында популярлаштыру өчен зур эш башкара. Я являюсь выпускницей Казанской государственной консерватории, кафедры татарской музыки и этномузыкологии. И вообще все мои коллеги, вот мы занимаемся тем, что мы пропагандируем и исполняем сами ту музыку, которую записываем. Поэтому, конечно, хочется передавать ее более молодому поколению. Уже могу гордиться своей выпускницей, она тоже поступила у нас в Казанскую государственную консерваторию, поэтому теперь тоже у нас есть вот передача поколений, скажем так. Будем работать дальше. Мордвалар талантлы, тырыш булулары белән аерылып торалар. Алар акыллы, зирә, гадел, ачык халык. Традицияләр, йолаларга тугры булулары белән дә игътибарны җәлеп итәләр. Күп милләтле республикабызда мордваларның үз урыны, үз йөзе бар. Шушының белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Без бүген Татарстанда яшәүче мордвалар, аларның территориаль бүленешләре, милли мәдәни үзенчәлекләре һәм Казанның Чырык күл паркында узган тормыш агачы проекты хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне, тенже путмейнде. Кодам умелись, истям И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.